иқтисатның нефть-газ комплексынан бәйсіз болуына ирешерге, республика рейтингында алдыңғы орынға көтәрелерге. Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Лениногорский районы муниципаль советы утырышында әнә шундый бурычлар куйды. Утырыш алдыннан парламент җитәкчесенә төзекләндерелгән балалар поликлиникасын һәм әлегә Россиядә бердән-бер саналган орлыкларны чистарту заводын күрсәттеләр. Мәдәният сарае залында фермерлар, шәхси хуҗалыклар продуктларыннан башлап социаль өлкәләргә бәйле казанышлар да тәкъдир ителде. Районның социаль-икътисади күрсәткечләре әлегә мактанырлык түгел. Республикада 12нче урыннан 21нчегә төшкән. Сәнәгать мәйданчыкларында эшне шактый җанландырасы бар. 21нче елга караганда җитмәгән җирләре дә бар, авырлыклары булгач, промплощадкалары бар. Алтау бит алар, кайсы бер районнарда берәү, икәү, өчәү, монда алтау. Аларның эшкә кирип китүен күз алдында тотарга кирәк дигәнне уртага салып сөйләштек. Андагы мөмкинлекләр бар. Яңа инвесторлар, яңа инвестициялар кертеп,